Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hörmətli Huzur TV tamaşaçıları, efirdə İmam Nasırıq tapşırığı var. Həm indi əlbəttə sizdən kelib irişkən sorularga şuşa studiyada ustazlarыбыз, imamlarыбыз bugünkü şıraqda indi müxtəsiblərimiz bilən deb әйтик әле җавап таба торган тапшыру. Әгәр дә андый сорауларыгыз калган булса, аларны әлбәттә узнаем uimam@hazur.ru дигән электрон адреска юллый аласыз. Иншалла, редакторларыбыз аларны кабул итәр һәм өйрәнеп инде хәзрәтләребезгә тапшырыр. Бүгенге кунагыбызга килгәндә инде Татарстанның бик ерак пешмәгәндә урнашкан Әгерҗе районының имам мөхтәсибе Абдулкарим хәзрәт Гыйззәтуллин. Абдулкарим хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сезне монда күрергә бик шатбыз. Әле дәвамлы булсын. Бик озак көттек дигәндәй, көттергән кунак кадерле була диләр. Шуңа күрә инде сезгә вакытны күбрәк бирәсе килә. Башлыйбыз сразу. Бәхәсләшергә ярыймы хәзрәт? Мин әйе дим, сез юк дисез әйдәгез. Бәхәскә хаклык туа дигән сүз бар. Бу дөресме? Дин моңа ничек карый? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри ва ахлу уqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Аллаһның рәхмәте яусын шакырганыгыз өчен, һәм дә шундый мөмкинлек биреп, шундый яхшы сорау биргәнегез өчен. Шуннан да бәхәс дигәндә, ул инде урысча спор буладыр инде. Арабча җидәл дип килә инде, җидәл. Коръәндә менә шушы сүз җидәл, җадәлә дигән сүз 25 мәртәбә очрый. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля мисал өчен Бакара сүрәсендә әйтә: "Әл-хаджу ашһурун ма'лумат, фаман фарада фиһинна әл-хаджа ва ла фусука ва ла җидәлә фил хаджь." Ягъни хаҗ вакытында бозык эш эшләнергә ярамый, һәм бәхәсләшергә дә шулай ук ярамый дип Аллаһ Тәала катгый тыеп куя. Димәк, хаҗ гамәлендә хаҗ кылучыларга бәхәсләшергә, спорлашырга һич тә ярамый. Әмма икенче нәрсә бар, ягъни без инде үзара шулай аралашкан вакытта, нинди булса мәсьәләне шишкән вакытта әлбәттә бәхәсләшергә мөмкин. Һәм моның турында Аллаһ Тәгалә әйтә, мисал өчен «Уд'у иля сабили раббика бил хикмати вал мау'изатил хасана ва джадилхум биллати хия ахсан». Аллаһ Тәгаләнең юлына хикмәт белән һәм яхшы вагаз белән чакыр ди. Инде бәхәсләшергә туры килсә, матур итеп, шамадан чыкмыйча, узмыйча, ягъни тактичный дип әйтик инде, яхшы рәвештә бәхәсне алып бар дип Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Димәк, бәхәс туган вакытта, бәхәстә инде шамадан узмаса, шушы әйтик инде тавышны күтәрмәсә, ягъни дорфаланмаса, кеше үзен акырмаса, бакырмаса дигәндәй, әйбәт кенә матур гына аңлатса, андый бәхәсләшү рөхсәт ителә. Гыйльми бәхәсләшү дип әйтик инде. Әлбәттә, менә кеше әгәр дә үзенең ачуына, хисенә бирелеп, вакытта үзенең нәрсә сөйләмәген аңламый башласа, андый бәхәсләшү тыела. Аллаһ Тәгалә шулай Коръәндә менә безгә бер мисал китерә. Нух пәйгамбәрнең кыйссасында китерә инде. Нух пәйгамбәр турында аның халкы булай дип әйткән: "Ва қалу я Нух, قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين." Эй Нухты, халкы әйтә инде, син безнең белән шуңкадәр күп бәхәсләшәсең ди. Син безнең белән бәхәсләштең ди. Һәм шундый күп син безнең белән бәхәсләштең дип әйтәләр. Әгәр дә син әйткән сүзләр дөрес булса, вакыйда әйткән теге газап килсен инде дип шулай дип әйтәләр. Димәк, бу аяттан без нәрсә аңлыйбыз? Нух пәйгамбәр дә үзенең халкы белән теге дингә чакырган вакытта алар белән бәхәсләшкән инде, бәхәсләшергә туры килгән. Һәм дә ул инде урысча әйткәндә диспут дип атала инде менә шундый ниләр безнең ул әйтик инде галимнәр арасында да ул элек-электән шундый нәрсә килгән. Мисал өчен берсе бер төрле яза да инде бер гыйльми эш, икенчесе аңа каршы әйтик инде истәп яки бер кимчелеген табып, аңа
каршы шулай итеп шундый бәхәсләр алып барганнар. Ул элек-электән булган нәрсә инде. Менә бит әле, мәсәлән, Әбу Бакр белән Гомар да алар дин мәсьәләләрендә бик каты бәхәсләшә торган булганнар. Һәм алар бәхәсләре бетеп теге дөньяви тормышка күчкәч теге алар инде алардан да якын кеше булмаган дигәндәй, дингә карата теге дөрес табу өчен бик каты бәхәсләшә торган булганнар дип әйтик инде. Сахабалар арасында да нәрсәләр булган. Булмаган. Икенче яктан, хәзрәт, хәдис бар бит әле, менә дөрес була торып та бәхәсне калдырган кешегә җәннәттә менә теге уртасында дип әйтик инде йорт. Менә монда ничек аңларга тиешбез теге яра мин дөрес, ләкин бәхәсләшмәм әле дип китеп бару хәерлерәкме? Әллә инде мәсәлән үзеңнең гыйлемеңне беләсең икән, син галим мәсәлән теге без түгел инде. Галим һәм аларга ничектер я бәхәс аркасында яки матур аңлату аркасында аларга хаклыкны җиткерә алам дип уйласаң, бәхәсләшергә яхшырак менә кайсын сайларга дип әйтик инде. Әллә инде ул теге белә торып та бәхәсне калдыру безнең гади кешеләргә карый ул, безнең кебек кешеләргә. Шуннан да менә кем белән бәхәсләшәсең, аннан тора инде. Әгәр дә гади халык дип әйтик инде, яки ничектер гыйлем сай булган кеше синең белән, әгәр синең гыйлемең була торып, сиңа нәрсәдер каршы әйтә икән инде, андый кеше белән бәхәсләшүдән файда юк. Хәтта Имам Шафиғи әйткән, әгәр дә бер җаһил кеше синең белән нәрсәдер инде мәсьәләдә сүз күтәрә икән, ул вакытта дәшми торуың хәерлерәк. Чөнки ул фитнәгә китерә, ягъни кешенең ачуын китерәсең. Ул барыбер тик үзенең теге нәфсенә ияреп, үзенең хаклыгын исбатлыйсы килә. Мондай ишракта теге каршы аңа әйтеп мәгънә юк андый кешегә. Карар кирәк инде. Әлбәттә, менә кеше әгәр дә аңа аңлаткан вакытта теге ачу килми икән, аңлатып була икән, аңлатырга кирәк. Менә андый вакытта менә кайчан кешенең ачуын китерәсең икән, калдыра кирәк инде бәхәсне. Мин шулай дип уйлыйм инде. Иншалла шулысында. Бер караганда әле сораулар туа тора, бу бәхәс темасына бер теге кичкенә генә бер мәсьәлә кебек иде. Шулай да икенче сорау кичмәсә булмас иншалла. Машина рәвештә яттан укылган дуга һәм намаз кабул буламы? Уйларыбыз читтә булып укылган дуга намазларыбызның киләчәге нинди икән? Бу сорау да бик актуаль. Шуннан да намаз гыйбадаты ул улуг гыйбадат булып тора. Аллаһ Тәгалә безгә аны Куръанда 100дән артык урында әмер иткән. Әмма менә намазны кем иң беренче әле укый башлый, өйрәнә дип әйтик инде, ул кеше ничектер ул намазга бик җитди игътибарлы була. Өйрәнгәч инде менә әзмә күпме кеше инде ияләшә башлый һәм аны гади теге күнегү шикелле генә үти башлый. Шуның өчен мәсәйтәсем килә. Әгәр дә ул уйлар керү, шит уйлар керү, без аннан ничек итеп котыла алабыз дип әйтик инде. Иң беренче намазга әзерлектән башлана. Кеше намазга әзерләнә башлаганда, инде ул тәһарәттән, инде кем каршында басасын уйларга тиеш. Әлбәттә, менә әгәр дә җиренә җиткереп бөтен теге фарызларын, сөннәтләрен, ваҗипләрен туры китереп үтәсә, ул намазы дөрес булыр инде, дөреслеккә. Әмма бит савабы, әҗере күпме алачак. Пәйгамбәрбез бер хадистә әйтә, кеше намаз укыр ди, ул намазының уннан бер өлешен генә алыр ди, әҗер савабын. Берсе 8дән бер өлешен генә алыр ди. Һәм шулай яртысын гына алыр дип Пәйгамбәрбез әйтә. Ул димәк ихласлыкка бәйле. Кеше намаз укыган вакытта җиренә җиткереп, тиешенчә үтәү дә мөһим һәм ихласлыгы аның намазда фикере чуалмау, башка нәрсә турында уйламау. Ул инде кем каршында басасын аңлап, уйлап укырга тиеш. Шуның өчен аның киләчәге нинди дигәндә, Аллаһ Тәгалә үзе белүче инде, без әйтә алмыйбыз. Әмма мөрәҗәгать итәсем килә дин кардәшләремә, ул мәсьәләдә игътибарлы булырга, үзебезнең менә бу ихласлыгыбызны арттырырга. Ихласны ничек арттырып була дигез? Ихласны ничек арттырырга? Әйтәм, менә иң беренче шаратта без нинди сүрәләр укыйбыз, аларның мәгънәләрен өйрәнсәк идек. Ул күп түгел инде, шуңа кадәр кеше әле мисал өчен намазларны өйрәнде,
4-5 сүрә өйрәнде икән, әттәхиятләрне өйрәнде икән, мәгънәләре белән өйрәнсен иде. Укыган вакытта аның мәгънәләрен дә уйлап укыса, ихласлык артуга бу ярдәм итә. Ягъни намазны бирелеп уку, хушуклык белән уку бик әһәмиятле. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кад афлахал муъминун аллазина хум фи салатихим хашиун" ди. Уңышка иреште шул муъминнәр, кемнәр намазларын ихласлык белән, ягъни бирелеп, үтә дә күрә шундый Хушуклык инде. Бирелеп укучылар, алар Аллаһ Тәгалә иң беренче аларның сыйфатларын әйтә, намазларын шундый менә хушуклык белән укыйлар ди. Хушуклык белән. Ул хушуклык каян килә? Ягъни хушуклык килә ихласлык белән. Ихласлык килә инде менә аңлап. Син нәрсә укыйсың, шуны аңлап укысаң, фикерләп укысаң, шуның белән мин уйламыйча инде хушуклык килә. Һәм тагын бер киңәш дип әйтик инде, ул кем каршында басып торганны без онытмасак идек. Без намазга басабыз, димәк без Аллаһ Тәгалә каршында басабыз. Аллаһ Тәгалә алдында басан кебек үзебезне хис итик. Менә без аның каршында җавап бирәбез кебек. Ягъни үзебезне шундый хис тойгыда тотыйк. Ягъни шулай дип уйласак, намазда төрле уйлар кермәс. Әлбәттә, ул шайтан васваса кыла, төрле уйлар керә. Менә керә башласа, аларны читкә җибәрә кирәк, тырыша кирәк, кире кайтырга. Ой, шундый нәрсә инде. Менә тагын бер әйбер мәсьәлә, кеше ул бит инде тормыш иткән вакытта һәрбер кешенең үзенең инде күрә проблемалары була, ниндер уйлары була, бала турында уйлый, эш турында уйлый, бизнес турында уйлый, яки нәрсәләр югалткан, шуның турында борчулар, ниндер киләчәктә планнар турында планлаштыра. Һәм намазга кеше кирип китә, намаз укый, ул теге фикерләрнең һаман теге башында йөри инде. Бер уйлап карасаң инде намазда уларны калдырырга тиеш. Теге ул бит инде ахират турында уйларга тиеш. Аллаһ Тәгалә каршына басам дип. Шуның өчен нәрсә әйтәсем килә. Аллаһ Тәгалә менә андый теге кеше әгәр дә намаз вакытында ул уйларыннан арына алмаса инде, димәк, шушы фикерләрдән аның әҗерен дә шуның кадәр генә бирәчәк инде. Теге тизрәк кемдер укый намазны. Теге соңга калмыйм дип, яки нәрсәдер эшем бар дип, Яки башка уйлар кермәсен дип. Уйлар кермәсен. Кешеләр дә бар. Теге мин әллә нинди уйлар керә башлаган чыгып куям дип. Инде бүлдерәм, менә ул тизлек ягыннан тагын бер кайтырбыз әле. Мөмкин булса, ягъни менә ничек укымы ягыннан дәвам итсәгез иншалла. Димәк, менә намазны укыганда, димәк, менә без Аллаһ Тәгаләнең вакыты бит инде, менә бу вакыт. Шунда аңласак иде, ул Аллаһ Тәгалә биргән вакыт. Аллаһ Тәгалә биргән вакыт. Кем безнең эшләребезне җайлый, кем безнең эшләребезне тәртипкә китерә, ул Аллаһ Тәгалә. Шуңа аңа без тәвәккәлгә тиешбез. Намазда басты икән, аңа тапшырабыз. Һәм менә бу ихласлык сыйфаты үзебездә булдырыр өчен, менә бу нәрсәне онытмасак иде. Аңа мөрәҗәгать итик, аннан ярдәм сорыйк. Ул безгә шушы авырлык килгән, кыенлык килгән әйберләрдән ярдәм итсә иде дип. Амин шабысын. Менә Абдулкәрим хәзрәтчәннән дә мәсәлән, кеше сез әйттегез, үзе укыганда Фатиха сүрәсе булсын, Ихлас сүрәсе булсын, аларның мәгънәләрен өйрәнде һәм инде укыганда искә төшереп шуларны укып чыкты ди. Җәмәгать намазы бар. Мәсәлән, ярар естү намазында әле имам син белгән сүрәне укыса, бер хәл. Бүтән сүрәне укыса, озынрак сүрә укыса, менә бу вакытта кешенең шулай ук фикере бер акай китеп барырга мөмкин, чөнки аңламый нәрсә укыганны, бигрәк тә өйлә намазы булса, мәсәлән, гомум бер нәрсә укымасалар, бу вакытта я Аллаһ турында, я җәннәт, я җәһәннәм турында уйларга ярыймы, әллә бу намазны бозамы? Менә имам озынрак сүрә укыганда, Рамазан ае саклама якынлаша. Таравих намазларында хәзрәтләр, имамнар озак итеп укыган вакытта барыбер нидә булса таныш сүзләр керә инде кулакка. Без инде гарәп теле, чит теле булса да, безнең өчен
анда Пәйгамбәр исемнәре искә алына, анда җәннәт, җәһәннәм сез әйткәнчә инде шул сүзләр искә алына. Һәм дә без аларны ишетеп алгач, шулар турында әлбәттә уйласак, читкә китмәскә безгә ярдәм итә инде. Шулар турында уйлыйк. Шул менә шул сүзләрне табырга тырышыйк. Нинди сүзләр әйтә? Игътибарлы булып укыйк. Игътибарлырак булыйк. Кай вакытта менә шундый нәрсә була, бер теге кызык хәл булган дип әйтик инде, бер хәзрәт теге сынап караган инде үзенең мәхәлләсен инде. Намазда кыска сүрәләрне, алар белә торган сүрәләрне укыганда инде, намаз төгәлләнгәч, теге мәчеттән чыккач инде, теге сөйләшеп торалар, шулай мин нинди сүрә укыдым бүген намазда дип сорый инде. Берсе дә хәтерләми. Бер караганда алар белгән сүрәләр инде. Берсе дә белми нинди сүрә укыганын. Димәк, намазда фикере башкада булган. Икенче бер хәзрәт инде гел теге ялгыш атырган булган инде. Гел инде хата җибәрә инде, моңа субханалла дип әйтәләр, теге намазын төгәлләгәндә сәҗдә саху кылып шулай төгәлли торган булган. Мин дә махсус рәвештә хата җибәрәм диде, үзен аклап инде. Сез игътибарлы булып укысаң өчен ди. Шуңа намазда игътибарлы була кирәк инде. Без әгәр дә намазда нәрсә укыганны аңламасак, нәрсә укыганны белмәсәк, без исерек кебек булабыз инде. Исерек кебек хөкемендә. Менә шундый бер аят бар Коръәндә: "Ва ла тaqrabus salata wa antum sukara." Намазга якынаймагыз ди, сез исерек булган вакытта. Чөнки нәрсә өчен? Сез ди аңламыйсыз нәрсә укыганны. Бүген көндә әлхәмдүлилләһ шөкер, мөселманнар хәмерне калдырдылар. Исеткеч эчмәкләргә акылны җуйдыра торган нәрсәләрдән ерак. Аллаһка шөкер. Аны эшләмиләр. Әмма намазда аңламыйлар нәрсә укыганын. Исерек хөкемендә булалар. Бу гомуми проблема. Безгә инде менә бу әйбергә чыннан да җитди карасак иде, һәм намазларыбызны ихлас рәвештә укый алсак иде. Аллаһтан сорыйк. Ягъни ихласлыкны арттыру, ихласны булдыру ул теге бер көндә генә булдыра торган нәрсә түгел. Аның өстенә эшләргә кирәк. Аның өчен тәһаҗҗүд намазлары укырга кирәк. Кашан ихласлык арта? Кашан кеше сине күрми? Менә үзең намаз укый башласаң, кеше күзе күрмәгән вакытта, теге төндә, мисал өчен, син Аллаһ каршында менә бер үзең менә үзеңнең бөтен ихласлык белән укыйсың. Менә андый намазларны укырга кирәк. Һәм ул даими рәвештә шуларны үтәсәң, алга таба инде киләсе намазларда да ул ихласлык сыйфаты арта бара. Иншалла шабысын. Менә монда укылган дуга һәм намаз кабул буламы диелгән сорау шулайрак яңгыр ишетәсең инде хәзрәт. Менә сәйттәге инде савабы ягыннан инде дип әйтик инде. Әйтик, дөресме, юкмы иде алай уку? Кемдер сорау мөмкин, менә шулай хәзрәт намазда минем бөтен теге фикерләрен чуала, фикер белән генә утырам, миңа намаз укымасаң яхшырак дигәнгә караганда, булай намаз укы хәерлерәкме дип җавап кайтарырмысың? Менә ничәгә андый очраклар була, чөнки менә булган очраклар булды, килеп сорыйлар. Намазда менә фикерләрне җыя алмыйм. Ягъни кирип китәм әллә кайларга? Укымасаң теге хәерлерәк түгел микән дигән сораулар да бар иде. Әлбәттә, намазны укымау хәерлерәк була алмый. Намазны укырга кирәк. Һәм инде шул өстендә эшләргә кирәк дип әйтәм. Эшләргә кирәк. Менә дугага килгәндә, дуга кабул буламы дигән, дугага бәлки мин инде теге җавапта сорауда дип әйтәсем килә инде, бәлки үз телебездә кылыргадыр. Намаздамы? Юк, дуга. Монда килгән ике телдә, яттан укылган дуга һәм намаз. Намаз эчендә дә дугалар бар бит инде. Аңламча, намаз ул шундый гыйбадат, ул шариғатта, безнең динебездә кануни рәвештә гарәп телендә үтәргә тиеш. Бөтен аның сүзләре, андагы дугалар, зикрләр, нинди сүзләр анда килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм укыган, бездә шулай укырга тиеш инде. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрне гарәп милләтеннән сайлады. Бу Аллаһ Тәгаләнең ихтияры иде. Һәм бу Аллаһтан бер хикмәте дә. Без теге үз телебездә, теге башка милләтләрдә үз телендә
намаз укый башласалар. Бу намаз эчендәге дуга турында сүз бармы иде һичтә. Намаз эчендәге дуга турында сүз бармы иде һичтә әйтәм. Гомумән, мәсәлән, бит инде Раббананы яра бөтен кеше белә, бит әле пәйгамбәрбез өйрәтеп калдырган сөннәт дугалар бик күп теге. Җәһәннәмнән саклап булсын, гыйлем истәү дугалар булсын, әтиянигә карата бик күп матур дугалар бар бит. Ләкин кеше теге намаздан тыш булган дугаларда кеше әйтә инде, дуга кылып белмибез, менә гарәп телен белмибез бит. Раббананы да хәтта ки өйрәтелгән, тәрҗемәсен белмибез бит. Менә дуга кылганда ихлас юк дип әйтә кайбер кеше. Шуңа әйтәм, бәлки гади дуга кылганда сәламәтлек сорап, әтиянигә игелек сорап яки тагын нәрсә. Ул вакытта әйтәм татар телендә, үз телеңдә дип әйтәм, татар телендә үз телеңдә кылсаң хәерлерәк түгелме дип әйтәм. Үз телеңдә кылсаң әйбәтрәк була. Чөнки аңлыйсың бит. Үз телең. Ул чөнки ул син чын күңелдән чыга. Шуңа икегә бүлдем инде. Ихлас йөрәктән чын күңелдән чыккандыга ул Аллаһ Тәгаләгә якынрак, ягъни ул аның барып җитүе дип әйтегән, аның кеше куәтлерәк була. Ягъни чөнки ниндер ул аңламаса нәрсә әйткәнен нәрсә син үзеңдә аңлыйсың һәм шуңа ышанасың дип әйтсең инде. Ә менә инде намазга килгәндә сез әйттегез инде, намаз эчендәге сүрәләрнең, дугаларның мәгънәләрен өйрәнәбез. Һәм инде гарәпчәләрне укыганда без инде истә тотабыз аларның мәгънәләрен һәм аңлап укыйбыз килеп чыкты инде. Тырышырга кирәк. Һәм тамыр нәрсә әйтәсем килә. Менә без өйрәндек, мисал өчен, бер төрле дугалар, берничә кыска сүрә, аларның мәгънәләрен өйрәндек. Һәм алга таба бу өйрәнүне гел дәвам итәргә кирәк. Ягъни аны гел төрләндерергә дә була. Теге бер төрле генә түгел бит теге сүрәләр. Аралаштырырга, ягъни яңаларын өйрәнеп, яңаларын кушып, шулай өйрәнсәк, шуларны кушсак намазда, ул тагында әйбәтрәк була. Чөнки гыйлем ул шундый нәрсә, кеше бер әйбергә мин инде моны өйрәндем дип күнегә дә киресенчә ул уныта башлый яки аның ихласлыгы кимергә мөмкин инде. Аның ихлас дәрәҗәсе кимергә мөмкин. Шуның өчен бер насихат, инде гыйлемне арттырырга кирәк, менә шушы вагазларга йөрергә кирәк инде, мәчетләргә йөрергә кирәк. Менә сез әйттегез, намаз вакытында шушы ике төрле киңәш дип әйтик инде. Берсе шушы укыган әйбернең мәгънәсен белү, икенчесе кем каршына басканыңны белү дип инде. Җибраил хадисе дип килә бит инде, теге ислам, иман һәм ихсан, менә соңгы 3нче дәрәҗә ихсан дип әйтик инде. Менә шуны аерым өйрәнергә кирәкме халыкка, теге менә мөштин намазга баскач инде син аны күрмәсәң дә Раббыбыз безне күрә бит дигән фикер килергә тиешме кешенең башына дип әйтәм инде. Әгәр шуны тоеп яшәсә, инде шунда яхшы башкарган була шушы намазын. Һәм гомумән намазда гына түгел инде, башка әйбер. Гомумән бөтен җирдә. Хәтта ки яшәгәндә дип әйтсәң дә. Иншалла кабул булсын. Инде искә төшереп үтәсем килә, хөрмәтле тамашачыларга. Сез имамнан сорык дигән тапшыру карыйсыз. Бүген бездә кунакта Әгерҗе районының имам мөхтәсибе Абделкәрим хәзрәт Гыйззәтуллин. Сездән килгән сорауларга җавап кайтарып утырабыз. Иншалла дәвам итәбез хәзрәт. Теләкләрне үз телеңдә теләргә була. Иң мөһиме чын күңелдән булсын дигән сүз ишеткәнемдә бар диндә. Намазда дугаларны бары тик гарәп телендә генә укырга ярыймы? Менә хәзрәт бит монда әзерләп та куйганнар шул сорауны. Машалла. Инде шушы сорауга иток булсын өчен аңлатып китсәгез, инде кагыйдәне генә диндә. Дуганы булай ярый, намазда булай катгый шул. Димәк, Аллаһ Тәгалә үзенең пәйгамбәре, ахыргы пәйгамбәре Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне сайлады һәм ул гарәп милләтеннән булды. Һәм Куранны Аллаһ Тәгалә ачык, аңлаешлы гарәп телендә иңдерде. Бәлкем безгә ул татарларга, башка милләткә ул ачык, аңлаешлы булып тоелмаса да, ул әдәби гарәп телендә Аллаһ Тәгалә аны иңдерде. Һәм намаз ул шундый гыйбадат, ул Аллаһ Тәгалә кушан гыйбадат. Һәм без намазны ничек үтәргә тиеш? Пәйгамбәребез өйрәткәнчә, пәйгамбәребез ничек укыган. Һәм бу мәсьәләдә, ягъни намаз мәсьәләсендә безгә һәрберебезгә дә әйтик инде, намазны ничек пәйгамбәребез укыган, шулай укыйбыз. Пәйгамбәребез гарәп телендә укыган, әлбәттә без дә гарәп телендә аны укырга тиеш ул сүрәләрне. Мәгънәсен генә укысак, инде ул Коръән булмый. Намазда бер фарызы бар. Кираат, ягъни Коръән уку. Коръән уку. Әгәр дә без намазда аның мәгънәсен укысак, ул инде Коръән уку булып саналмый. Шуның өчен намаздагы сүрәләр, андагы булган дугалар, алар
ничек пәйгамбәрбез укыган шул гарәп телендә, шулай укылырга тиеш. Дуганы намаздан тыш булган вакытта, аны әлбәттә үз телеңдә ничек сиңа якынрак, күңелеңнән ихласлык итеп сорасаң, әлбәттә әйбәтрәк була. Әйбәтрәк була. Аның бүгенге көндә күп үрнәкләре бар. Дуганың үрнәкләре, китаплар бар, дуга китаплары бар. Алардан карап та без үзебезгә өйрәнә алабыз. Бер кеше пәйгамбәрбез янына килеп, әйткән: "Я Расулалла, ди, син шундый матур итеп дуга кыласың", ди. Шундый матур итеп дуга кыласың, мин алай сорый алмыйм, ди, Аллаһ Тәгаләдән. Син дә шундый матур итеп тек сүзләр белән шундый Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәсең, ди инде. Син ничек сорыйсың, ди, соң пәйгамбәрбез сораган. Мин шул Раббана дугасын кылам инде, ди. Раббана атина бар инде дугасы. Соң бөтен безнең сораган сорауларыбыз шул тирәдә әйләнә инде, ди. Теге төп әһәмиятле гыйбадәт, теге дуга, иң төп дуга, шул дуга инде. Раббана атина дугасы. Әгәр дә без аның мәгънәсе белән теге Аллаһ Тәгаләдән: "Я Раббым, безгә бу дөньяда яхшылыкны бир, ахирәттә дә яхшылыкны бир. Һәм газап утыннан, ягъни җәһәннәм утыннан безне сакла", дип сорап торсак, шулай итеп аңлап инде күпкә әйбәтрәк була. Намазны теге дуганы кылган вакытта аны әлбәттә матур итеп кылырга мөмкин, әмма әгәр дә ул чын күңелдән булмаса, аның файдасы юк. Иң мөһиме чын күңелдән булырга тиеш. Намазда ни өчен гарәп телендә укыла? Ни өчен гарәп телендә укыла? Ул беренчедән әйткәнебезчә инде Аллаһ Тәгаләнең ихтияры, Аллаһның шул үзенең хикмәте бар. Без аңлап бетерә алмыйбыз аны. Без бу мәсьәләдә инде тайпыла алмыйбыз дигәндә монда. Әгәр дә менә хәзер килеп әйтсәләр, туктагыз әле, татарча укыйгыз намазны, татар телендә яки башкалар үз телләрендә укыйк дисәләр, ул безне таркаулыкка китерә. Аллаһ Тәгалә безне шулай берләштерә, безгә бер сәбәп бирә, менә өйрәнергә гарәп телен. Гарәп телен өйрәник. Өйрәник, чөнки ул пәйгамбәрбез сөйләшкән тел бит. Коръән ингән тел. Әз генә булса да аның сүзләрен өйрәник. Җәннәт теле. Җәннәт теле дә, әлбәттә. Шушы өлкәдә тырышлык куйык. Инде ни кызганыч, Габделкәрим хәзрәт, сораулар күп калды. Шуңа күрә иншалла ерак җир дип тормаксыз тагын килерсез. Без сезне көтеп калабыз. Бүген монда килгән өчен сезгә Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм сезнең белән сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи. Аллаһның рәхмәте булсын. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле Хызыр ТВ тамашачылары, эфирда имамның соры тапшыруы иде. Инде әгәр дә әле сорауларыгыз калган булса, аларны узнаем о имамы sabashki.hozir.ru дигән электрон адреска юллый аласыз. Исегезгә төшереп үтәм, бүген бездә ерактан килгән хәзрәтебез Әгәрҗи районының имам мөхтәсибе Габделкәрим хәзрәт Гыйззәтуллин иде. Иншалла, әле сораулар калган булса юллагыз, без аларга җиткеребез, өйрәнербез һәм бергәләшеп сезгә җавап кайтарырга тырышырбыз. Бездән әлегә дә аерылмагыз. Без бары тик шушы имамның сыйрык тапшыруын төшерүче команда гына сезнең белән сау булашабыз. Әле бездән соң да кызыклы, файдалы тапшырулар булачак. Шуңа күрә Хозур ТВ каналыннан аерылмагыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.